беләмсез, Туганайлар культура агарту Крешен газетасының чираттагы саны әниләр һәм нәнәйләр көненә багышланды. Газетаның 22 санында Питрәч районы Крешен Тәрдәс авылыннан 4 ул үстерүче Ольга Семенова белән таныштырабыз. Ольга Дмитриевна мәктәп укучылары эчендә икенче әни. Шулай ук авылның Шулпы фольклор ансамбленең солисты да ул. Бала тәрбиясе, иренә терәк, яраткан хатын була белү, уңышлы эш алып бару һәм иҗат турында язмабыз герое сөйләде. 260 Крешен авылы турында тарихи мәгълүматлар тупланган. Бу хакта Крешен авылы тарихын өйрәнүчеләрнең беренче форумында билгеләп үттеләр. Форумда күтәрелгән мөһим мәсьәләләр, яшел җипләрен барлауны кайдан башларга, архив чыгымнары белән эшләгәндә килеп туган каршылыкларны ничек җиңәргә, бу турыда газетабыздан укып белә аласыз. Крешеннәрнең борынгыдан бүген көнгә кадәр сакланып килгән үзенчәлекле бәйрәмнәре, йолалары, сыйлары, җырлары һәм үзгә кием салымнары бар. Булар барысы да җипкә тезелгән асыл ташларны хәтерләтә. Ләкин аның җибен эчкәрде һәм асыл ташлары югала башлады, ди этнограф Валентина Максимова. Шушы уңайдан чәчелгәнен читләр җыярмы дигән язмада Казан ягы Крешеннәрдә хас булган һәм аларда әле дә сакланган хатын-кыз баш киемнәре, сүрәкә һәм ак яулыкларның чигүле баш-башлары турында сөйләдек. Аларны дөрес итеп бәйләү формаларын күрсәттек. Газетабызның Белемлек иман рубрикасында 28 ноябрьдән 6 январьга кадәр дәвам итүче Рождество уразасының асылы турында сөйләдек. Шулай газета укучыларыбызга күчтәнәч әзерләдек. Бу киләсе 2021 ел өчен Крешенчә православ календарь. Туганайларның бу санында Кайбыш һәм Алабуга ягы Крешен авылларыннан килеп ирешкән ару хәбәрләр, кәрендәшебез Георгий Ибушевның матур шигырьләре һәм Мамадыш районыннан инде онытылып барган шөгыль кәҗин үрү остасы Василий Максимов турында да укый аласыз. Әлеге сан һәрберегезгә дә ошар дип ышанып калабыз. Һәр Крешен җырты туганайлы булсын.